Миңа күп тапкыр сораулар бирә, ничек син төсләрне күз алдыңа китерәсең дип, ничек син кояшны, һаваны күз алдыңа китерәсең дип. Минем үземчә ничектер представлениелар, болай төсләрне күз алдыма китермим, мин күрмим мин туганнан ук. Үземчә ничектер күз алдыма китерәм, кояшка караганда, кояшны мин шундый җылы дип күз алдыма китерәм. И ул һавада барлык җирне шундый биләп алган дип күз алдыма китерәм. Шундый ачык, җылы, җылы дип. Ne kadar zorlukta? Зур дип. Ну, алай кулым белән мин күрсәтә алмыйм. Мин аны күз алдыма китермим, просто барлык һаваны шулай биләп ала дип. Йолдызлар, мин йолдызларны күз алдыма китермим. Йолдызларны кеше әйткәч кенә миңа кеше әйтә инде, шундый формада дип, шулай күз алдыма китерәм. Нинди форма? Как примерно как фигурки күз алдыма китерәм. Вот как фигурки. Ну вот йылдыз шулай. Минем өчен? Йылдызны күбрәк шулай. Ну вот, наверное, вот как фигурки.